тамыр алған. Шол жерде ата бабамның тазлы тирлері тамған. Татар барда, қатар бар deyip, гөмір иткен нәсілін ирмеген явыз дұшманға үстелін динені жирен. В Казани завершился 8-й съезд Всемирного конгресса татар. Мероприятие собрало более 1500 делегатов и гостей из 76 регионов России и 35 стран ближнего и дальнего зарубежья. Біздің елебіз, біздің жеребіз, біздің тілебіз мұнда. Біздің әнейіміз Татарстан. Шундай яхшы бәйрәм. Бу бәйрәм пішен базары. Татарстан шушы татар планетасының үзегі болуы өзі бір ғұрурлық. İslam dinin devlet dini itirip kabul etkeni bizge 1100 yıl öttü. Ата-бабаларыбызның изге җирләренә килүе үзе бер бәхет. Хисләрне әйтеп бетерлек түгел, дөресен әйткәндә. Кичә генә каушап калдым. Бу кадәр кеше күздән яшьләр чыкты. Güçlü millet iken gelebez dinimiz var. Ey tatarlar, tatarlar. Устав негізінде Milli Шура эшләде. Мен инде иң зур рәхмәтләремне җиткереп, съездда уңышлы эшләүләребезне теләр идем. Бер мәйдан, бер площадка буларак актуаль сорауларны күтәрү өчен ул безнең өчен милләткә бик кирәк. Делегаты посетили фестиваль «Песчан базары». Әнем Сібір татар, әтем Қазан татар. Әбиім Новочеспинский районның Чаллы
Яңа Чаллы авылынан Мишер татары, Картатам Сибир татары, Картинам Сорт татары. Мин просто татар. Менә шушындай гармонда үзреп уйнаган татарлар булганда безнең татарлар мәңге яшәячәк. Съездили в Великий Булгар, работали же в Казани Экспо. Здесь развернулись дискуссионные площадки по темам 1100-летия принятия ислама в Волжской Булгарии, татарского мира и вероучения ислама, национального культурного наследия татарского народа, роли родословной, семьи, детских дошкольных учреждений и системы образования и формирования национального самопознания молодого поколения. Глава Союза писателей Республики Татарстан Ркаил Зайдулла отметил, что раньше образование развивалось за счет помощи купечества, а сейчас бизнесмены открывают мечети, но не школы. Он осудил ведение добровольного обучения татарскому языку и тот факт, что в 10-11 классах он не преподается, указав, что национальное образование должно стать важной частью Всемирного конгресса татар. Тілін юғалтқан татар көп ұшырақта бүтән миллетлерге ашламағына. Сын бізге нәрсе іштерге. Әлбәтті Татарстан жетекшілері де, хусусан біздің президентіміз Рустам әфәнді де, республикадан шетте тупланып яшәгән татарларның кайбер лидерлары да бу турыда уйлана, мөмкинлектән чыгып конкрет гамәлләр кылырга тырыша. Беренче президентimiz Минтимир ага Шәймиев башлангычында полилингваль мәктәпләр булдыру бу елда зур эш. Минемчә, бөтен дөнья татар конгрессының да эшчәнлеге бу юнәлеш эшчәнлегендә бу юнәлеш иң мөһиме булырга тиеш. Югыйсә без җырлый, бии белүче өлкән буынга күбрәк игътибар бирәбез шикелле. Татарстан Язучылар берлеге бөтен дөнья татар конгрессы белән бу мәсьәләдә һәр яктан хезмәттәшлек итәргә әзер. Председатель Совета аксакалов татар и башкир Узбекистана Рим Гиниатуллин предложил 19 июня сделать днем татар и переименовать улицу Бауна в честь Минтимира Шаймиева. Конгрессны төзгәнебездә үтенечле бер нәрсәне югаттык без, исләмәдек. Шу көнне бөтен татар халкының татар көне дип конгрессда тасыкларга. Нигә дигәндә, карагыз, псинең дә көне бар, бабайның да көне бар, безнең шундый 8-10 миллион татарның үзенең көне юк. Ул бит Сабантуй, әлбәттә Сабантуй, ул туй исмендә әйтелгән. Бер авыл 10 числода үткәзә, икенчесе 20 числода үткәрә. Менә шул 19 июнь айы biz şu kongresni tuzgan kuni biz sizdan o'tinib so'rayim, shu kunni tatar kuni deb biz kongressda qabul etdik. Государственный советник Татарстана Минтимир Шаймиев указал, что у татарина есть право говорить на своем родном языке и придерживаться своей религии на своей земле. Президент Татарстана Рустам Минниханов также отметил важную роль религии. Мечеть не только место для чтения молитв, но и это место для обучения языка и религии. Булгарда булып ничектер баланың күңелендә калса, ул аны бер кашан да онытмый. Безнең бик матур гына менә бу сәләт системасы эшләп килә, аны көчәйтергә кирәк. Безгә Татарстан күләменә генә түгел, безгә бүтән шит өлкәләр белән дә эшләргә кирәк, сезнең белән бергәләп шушы эшне оештыру безнең өчен без күрәбез, монда безнең әле җитештереп бетермәгән эшләребез җитәрлек. Обязательно школьников нужно знакомить с древним Булгаром. Это то место, где в этом году обширно прошли мероприятия 1100-летия принятия ислама. Хотим выразить огромную благодарность Всемирному конгрессу татар за такое масштабное мероприятие, на которых мы познакомились с новыми людьми из других регионов, из других стран, с которыми мы также будем продолжать сотрудничество. Также мы будем проводить общие мероприятия, и на этих мероприятиях мы также будем привлекать и Всемирный конгресс татар.
яшәрсез.